Bilemisiz, şinbey kişi demek TNV'da adımlar vakıtı җитте. Studiyada Feyruze Мәҗитова эшли. Бүгенге чыгарылышта. Кичә бүген иртәгә Россия президент сайлый. Икенче көнне нәтиҗәләре нидән гыйбарәт? Мен әйтер идем, бу шанычлы сайлаулар көне. Сайлауга килү һәрбер кешенең бурычыдыр дип уйлыйбыз. Карлы кышның язгы кайтавазым. Түбәдәге карны кем керергә тиеш? Түбәне ремонтлаганчы эшне башкару эшчеләр чыга бер яктан, икенче яктан кешеләрнең тормышлары инде бәя белән чыкламый. Авылга фермерга ярдәм кирәк. Аларны кайда ишетәләр? Башлагач эшне оппарга кирәк инде. Башладан да ташаны түгел, улай булмый ул. Рамазан айының беренче атнасы һәм күркәм мизгелләре. Гадигенә көндә бер хәреф укысак, 10 савап бирелә. Рамазан айында 1000 тапкыр улана. Кичке 8 тулды, участоклар ябылды. Татарстанда сайлауның икенче көне тәмамланды. Тагын ярты сәгатьтән үзәк сайлау комиссиясе рәисе безнең республикада шушы 2 көндә күпме кешенең тавыш бирүен игълан итәчәк. Көндезге сәгать 3-кә Татарстан халкының 54,5% сайлауда катнашкан иде инде. Хәзер яңа мәгълүматны көтәбез. 15 марттан ук республика халкы 3 көнлек сайлауга бик актив рәвештә кушылды. Без моны кичә дә, бүген дә участокларда күрәбез. Эш көнендә халык иртә-кич күп килсә, бүген Казанда көн үзәгендә кеше күп иде. Авыл исә иртән эшен бетереп куярга ярата. Без тагын нәрсәгә игътибар иттек? Президент сайлавы һәр вакыттагыча күбрәк активлык белән бара. Бездә тавыш бирү кампаниясенең гаилә белән сайлыйбыз шигаре буенча узуы берләштерүче фактор булып тора. Чыннан да гаилә белән күп киләләр. Иртәгә безне сайлауның 3-нче көне көтә. Россиядә президентлык институты 90-нчы елларда барлыкка килә. Шуннан соң бу 8-нче тапкыр президентны сайлау. Һәр тарихи чорда сәяси вакыйганың үз төсмере була. Ни өчен быелгысын соңгы 30 елда иң әһәмиятлесе дип атыйлар? Бүген тавыш бирү ничек узды? Гөлназ Сайфетдинова репортажында. Иртәнге 8 тулуга һәр авыл, район, шәһәрдә сайлау участоклары бүген кабат үз ишекләрен ачты. Ил буенча алар 94 мең, Татарстанда 3 меңгә якын. Без бүген эш көнен Мүлмә авылындагы сайлау участогыннан башладык. Авылны кышкы тынлыктан сайлау уята. Үзәк урамда мәдәният йортыннан җыр яңгырап тора. Сайлау барганын белмәүче юк. Авыл кешесе гомумән актив. Биредә 737 кеше тавыш бирергә тиеш булса, кичә яртысы сайлаган инде. Бүген төшкә кадәр 3тән 2се участокка килеп киткән. Бөтенесенең бүген килүе дә ихтимал диләр. Сайлап бетерә калсалар да иртәгә эшлибез. Закон нигезендә без сайлауларның 3 көнендә дә эшләргә тиешбез. Иде сайлаучыларга сайлауның төп көнендә 17 март көнне алып берсә барачакбыз. Әтияни, дәвани балалар гаиләләре белән киләләр. 3 балабыз бар. Әбием һәм әнием. Сайлауга килү һәрбер кешенең бурычыдыр дип уйлыйбыз. Чөнки бездә сайлау мөмкинчелеге бирелгән. Лоиш районының Боровое Матюшино бистәсендәге сайлау участогына тавыш бирергә Минтимер Шәймиев килде. Бюллетень алырга кергәнчә артистлар белән биеп тә алды. Дәүләт киңәшчесе участок әгъзалары белән аралашты һәм тавыш бирде. Бик мөһим көн. Чөнки илебезнең киләчәге турында сүз бара. Бик атлаулы чор уздык. Күпме санкциялар булды. Илебезгә карата, мен әйтер идем, без моны дөресен әйткәндә, бүген әйтергә була инде менә нәтиҗәләре буенча горурлык хисләре белән без моны үттек дип әйтер идем. Шушы участокта республика рәисе хакимияте башлыгы Әзгат Сәфәров сайлый. Тавыш бирүне 2нче көнгә планлаштыручылар арасында премьер-министр урынбасары Васил Шәйхразиев та бар иде. Ул 3нче гимназиядә сайлады. Безгә иң зур берләшү һәм дөнья күләмендә бердәмлекне күрсәтү өчен иң мөһим сайлауларның берсе. Бүген Казандагы участокларның да күбесендә сайлаучыларны музыкаль бүләк белән каршы алдылар. 258нче участокта салават җырлары яңгырый. Ул үзе дә шушында хатыны Ләйсән белән тавыш бирде. Кайф менә дигән безне көтеп алдык. Инде азагы уңышлы булсын. Bu her kişinin öz позициясы bu тормышта, үзебезнең язмышны үзебез сайлыйбыз. Бу участокта Фәтхетдиновлар кебек гаиләләре белән сайлаучылар күп иде. Сайлауга ияләштерәбез әкренләп,
балачактан ук шуңа күрә бергәләшеп йөрибез. Безнең киләчәк безнең кулда дип уйлыйбыз. Шуңа без бүген килдек монда. Гражданлык позициябызны белгертергә килдек. Улыбыз бар, ул 2нче шәһәрдә тора, аңа 22 яшь, ул шулда сайларга китте инде. Кызыбыз тоже 2нче шәһәрдә, аңа 16 яшь кенә. Шуңа без бүген ишәү. Без бәләкәй чакта без дә әти-әни белән бергә киләдек шул сайлауларга, участокларга. Сайлауның ачыклыгын республика буенча 16 меңнән артык күзәтүче карап тора. Дистәләгәне Казандагы иҗтимагый күзәтү үзәгендә эшли. Монда бер юлы 48 участоктан видео язма трансляцияләнә. Төп максат шушы процессның бөтен ачыклыгын һәм ул ачыклыкта һәр кеше катнашырга мөмкинлеге, анысын менә шушы видео центр избатлый инде. Бүген Рөстәм Миңнеханов сайлауның беренче көне югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтте. Халыкның активлыгын үзәк сайлау комиссиясендә дә ассызыклыйлар. Активность есть. Халык актив сайлый, барысы да гадәти режимда бара. Кайнар линигә кичә 800 шалтырату алган идек. Бүген мөрәҗәгатьләр 100-гә калды. Сайлаучыларның барлык сорауларына җавап бирдек. Россиядә президент 1991 елдан 7 тапкыр сайланган, быелгысы 8-нчесе һәм аны белгечләр соңгы 30 елда иң әһәмиятлесе дип атай. Булачак президент алдында бик зур глобаль проблемалар тора дип әйтергә мөмкин. Ул теге нидә дә булса, эш хакларын күтәрү, теге социаль проблемаларны хәл итүгә генә кайтып калмый. Бүгенге көндә әлбәттә инде халыкара мөнәсәбәтләрне яңаша кору, мөселман илләр белән мөнәсәбәтләрне ныгыту. Иртәгә сайлауның 3нче көне безнең каналда зур гаилә марафоны оештырыла. Студиядә бөтен республикадан 31 гаиләне кунакка көтәбез. Эфир иртәнге 8-дә башлана. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Владимир Гурьянов, Адымнар. Алдагы репортажыбыз һәр кешегә кагыла торган иминлек мәсьәләсе турында. Түбәдән кар төшү. Бу атнада республикада 2 җитди очрак булды. Казанда кибет алды җимерелде. Чүпрәледә мәктәпкә керү урыны. Беренчесендә матди зыян гына булса, тимер белән тактаны төзәтерләр. Икенчесендә укучы бала кар һәм тимер өеме астында калды. ДРКБ табиблары бүген дә аның хәлен тотрыкландыру өчен тырыша. Һәр түбәнең хуҗасы, димәк, җаваплы заты бар. Аларның нәрсәне, ничек һәм кайчан күрергә тиешлеге законда язылган. Хәтта карның сантиметрына кадәр күрсәтелгән. Ләкин битарафлыкмы, ваемсызлыкмы, башка кеше факторымы, әмма андый хәбәрләр килеп ирешә тора. Рәсми статистика буенча быел Казанда гына 90 см биеклектә кар яуган. Бу гадәттәгедән 30 см-га артык. Әле бер ай элек үк республика рәисе көн җылыта башлау белән кар һәм боз төшү ихтималы турында кисәтеп, алдан чарасын күрергә кушкан иде. Әле ул вакытта ук халык мөрәҗәгатьләре Казан, Чаллы, Түбән Камадан күбрәк иде. Рүзәл Шарипов хуҗасы булып та, хуҗасызлык хөкем сөргән йортлар һәм аларда булган вакыйгалар турында. 2023-нең кышы карлы булды. Халык бәлә аяк астында дисә дә, карлы кышның бәләсе гадәттә баш очында була. 2024-кә чыккач кына республикада зыян китереп берничә тапкыр кар ишелде. Өчесе Казанда, икесе районнарда. Казанның Авиацилеш районында тимер кабул итү склады түбәсе җимерелеп төште. Ахунов урамында бер малай кар ташкыны астында кала. Яшьлүзәндә 2 ир-ат белән балага эләгә. Якшәмбе Дәрвишләр бистәсендә тыгызланган кар авырлыгын чидата алмыйча кибет түбәсе ишелде. Чүпрәленең Түбәнчәке мәктәбендә кар ишек өстендәге металл кырылманы җимерә. 16 яшьлек кызның баш сөягенә зыян килә, умыртка баганасы умрау сөяге сынган. Карны вакытында чистартмаган өчен бина хуҗалары өчен, оешма җитәкчеләре өчен дә, мәсәлән, мәктәпләр, балалар бакчалары директорлары, идарәче компаниялар һәм башкалар өчен җаваплылык билгеләнгән. Гаепле кеше Россия Федерациясе Җинаять кодексының 293 статьясы ваемсызлык, 118 статьясының 2нче өлеше саксызлык аркасында сәламәтлеккә авыр зыян китерү буенча җинаять җаваплылыгына тартыла. Бу мәддәләр буенча гаеплеләргә 120 мең сумга кадәр штраф салалар. Аларны 6 айга кадәр кулга алырга, я мәҗбүри эшкә җәлеп итәргә дә мөмкиннәр. Күпчелек очракта штраф белән чикләнәләр. Быел республикада кар рекордлы күләмдә яуды. Әмма табигать көйсезлегенә сылтап, үз бурычыңны үтәмәү дөресме? Безне йорт янында чистарталар, бар инде.
кайбер җирдә бар. Ул кырыйларны бүтән җирдән узабыз. Халык контроле порталында быел түбәләрдә кар чистартмауга зарланып, ким дигәндә 20 мөрәҗәгать калдырганнар. Лукин, Гвардия, Карбышев урамнары шул адресларга юл тотабыз. Без килешкә йортларның түбәләре көрәлгән, ә күршедәге биналарга көрәк тимәгәндә. Менә Авиациялеш районының икмәк заводы урамы. Боз сөңгеләре, кар көртләре йорт сайын. Җәяүлеләр юлында ук шуннан төшкән зур боз кисәкләре ята. Юлның икенче ягында да шул ук хәл. Ярты метрлык кар авырлыгын чыдатмыйча түбәннең калае кәкрәеп биткән. Яртарак йөрим инде, яннан. Тырышам шулай. Ләс килми. Кайчан чистарттыларсың таптыр? Мен bir-iki adamdan bulğamdır. İşte başka dişse Allah saklasın. Төбәләрдә кар булган вакытта әзрәк кенә һәрбер кеше үзе сакларга тиеш. Кыйдан йөрсеннәр. Кыйдан йөргән вакытта бер вакытта бәла хәзер булмый. Монысы Губкин урамындагы 13-нче йорт. Быел түбәсен 2 тапкыр чистартканнар. Әмма көртләр бүген дә бар. Яз җиткән сайын ул эреп, фатирларга агып төшә. Ел сайын кабатлана, карны чистартмыйлар. Крыша безнең начар хәлдә. Натяжный потолоклар безнең 2-3 тапкыр алмаштырдык, идәннәр бүртеп чыга, абойлар куба. Губкин урамындагы бу йортның алгы ягында ашхана урнашкан. Түбәсендәге кар 20 сантиметрлык бозга әйләнгән, токталары сыгылып төшкән. Чистартылмаган кибет ишек өсләре буенча беренчелек Гагарин урамында. Һәрберсендә берәр метр кар өеме. Эй, гражданин, ты туда не ходи, ты сюда ходи, а то снег башка попадет, совсем мертвый будешь. Белгечләр исәпләп караган. Унга 10 метр мәйданда карның калынлыгы 10 сантиметр булса, аның авырлыгы 500 килограммга кадәр җитә. Чагыштырып карасак, бу бер АК машинасы кадәр. Инде хәзер көннәр җылытты, димәк, кар тыгызланды, дымлыланды. Шуңа күрә аның авырлыгы хәзер тонналап исәпләнә. Йортларның бу авырлыкны чыдата ала алмавын исәпкә алып, илдә норматив расланган. Түбәдә кар һәм боз 30 сантиметрдан күбрәк җыелып торырга тиеш түгел. Быел Казанда бу таләп үтәлмәгән 309 объект хуҗасына кисәтү ясаганнар. Фриза бик биек. Аның üstündәге булган карын без урамда җирдә җөргән кешеләр аны күреп кенә дә бетерми. Аның тирәнлегендә күп микән белеп бетерми. Әлбәттә, яки буз, яки кар өемнәре түбәдән уже әйләнеп чыккан вакытта, асынып торганда һәм алар кешеләр җәяүлеләр җире торган җиргә кешенең зыян китерлек итеп уже күренеп торган чакта ул налицо безгә уже иң беренче булып эш булып тора. Күп фатирлы йорт түбәләрен чистарту өчен идарәче оешмалар җаваплы. Беренче чиратта алар авыш түбәле өйләрне карап тотарга тиеш. Чөнки җылытып җибәрүгә оннан кар шуыша башлый. Ә менә балкон түбәсе өчен хуҗасы җавап тота. Тик 80% кеше моны кирәк дип тапмый. Һәр ел сезон алдыннан без җибәрәбез 5нче этажда яшәүчеләрнең кемнәрдә балкон бар, предостережение. Жительләр аларны үзләре должны держать в надлежащем состоянии. Крыша балконында кар булса, сез жительләр могут безгә обратиться, без можем также шул альпинистлар белән дополнительная оплата булса, без можем балкон козырькларын чистартырга. Ләкин алар күпчелек очракта отказывается. Кирәкми диләр, тагын акча түләргә, булай да күп түлибез дип. Без халык белән сөйләшәбез, но они все равно как бы не понимают. Не чистят, да, балконы? Не чистят, да. Есть люди чистят, они просят даже нас, чтобы наши слесаря пришли. Без интернетта түбә чистарту хезмәте күрсәтүчеләрнең бәяләрен белештек. 1 квадрат метр карны көрәү 100-дән алып 190 сумга кадәр тора. Балкон түбәсен чистарту 1000-гә төшергә мөмкин. Шәхси йорт өчен 10, күп фатирлы өй түбәсен тәртипкә китерү өчен якынча 30 мең түләргә кирәк. Пока кешенең берәр түбәсе ишелми, берәр ягы авышып төшмәсә, кеше чакырырга ашыкмый. Һәр хәлдә алай да кем өчендер күп шикеллек тоела, ләкин түбәне ремонтлаганчы эшне башкару эшсезләр акчага бер яктан, икенче яктан кешеләрнең тормышлары инде бәя белән чыкламый. Димәк, үлчәүнең бер ягында кешенең яки эшмәкәрнең акчасы белән җаваплылыгы, икенчесендә башкаларның гомере бәһасе тора. Чүпрәлдәге фаҗига җаваплы затлар өчен җавапсызлыкның күктән төшкән нәтиҗәсе булды, түгелме? Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Булат Абделманов, Рамзил Гарипов, Адымнар.
Авыл хуҗалыгында яңа күренеш. Татарстан фермерлары фермерлыктан шәхси ярдәмче хуҗалык, ягъни ЛПХ-га күчә башлаган. Моның сәбәпләре нидә? Бу тармактагы нинди үзгәрешләр турында сөйли? Март башында Казанда фермерлар съезды узган иде. Анда министр билгеләп үткәнчә, республикада 2023 елда 38 КФХ ачылган, 148 фермер үз эшен туктаткан, ягъни 4 тапкырга күбрәк. Саннарны тирәнтен өйрәнсәк, нәрсә күрәбез? Эшчәнлекнең формасын алыштыручыларда, дәүләттән алган 5 еллык грант вакыты тәмамланып, КФХ-сын ябучыларда, гомумән бу эшен ташлаучылар да бар. 2012-22 еллар аралыгында Татарстанда шундый 1556 грант бирелгән була. Авыл эшмәкәрләре 4 миллиард 400 миллион сумлык дәүләт ярдәме ала. Әмма ни хикмәт 264 грант акчасын үзләштерә дә, алга таба эшен дәвам итми. Әлбәттә, дәүләт ярдәменең максаты фермерларның аякка басуы, уңышлы эшләп китүе, аннары үз бизнесын балаларына калдыруы. Менә шушы чылбыр өзелми икән, авыл яши. Әлегә исә бездә фермерлык буенча аномаль зоналар барлыкка килгән. Бу исемлектә Сорман, Питрәч, Әтнә, Бөгелмә, Мөслим, Түбән Кама бар. Без бу атнада 2 районга барып, фермерлар белән аралаштык һәм үзгәрешләрнең сәбәбен аңларга тырыштык. Без башлаганда илдә баш үгез бар иде менә. Без аны шул башларны кимитмәскә тырышып, эшләргә тырышабыз инде. Рамил Султанов 15 ел буе крестьян фермер хуҗалыгын җитәкләгән. Узган ел терлекләрен һәм җирен якташы үзеннән яшьрәк кешегә тапшыра. Олыгайгач, зур хуҗалыкны алып бару кыенлашты ди. Хәзер киңәшләре белән ярдәм итеп тора. Хәзер инде һәммәдәгән сәламәтлек тәген атмагач инде шул уйладык тәген киңәш тәген ул җигет белән аңа тапшырырга булдым инде. Ул узган ел Сорманда эш туктаткан фермерларның берсе, гәрчә эшчәнлеге тукталмый. Урожай да булды, булмаган җилларда булды менә. 1-2 ел корылык та булды. Барыбер да инде без хезмәт иттек инде. Үзебезчә тырыштык, булган табышны алдык. Табыш юк дип, корылык вакытларында даган ташламадык, һәммәдәгән. Сорман районында башлап ташлаучылар да бар. Агымдагы елда инде безнең бөтенләй туктатучы фермерлар буларак 3 утыра. Ну, кайберләре теге под вопросом. Туктыйбызмы, киләчәктә эшне алып барабызмы дип инде моңа инде шул табигать шартлардагы соңгы еллардагы бу санкциялар белән зерноны реализовать итмәү, малларга яңа ниләр кертү, ограничениялар кертү инде шуның белән бәйле. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы мәгълүматы буенча Сорман районында фермер хуҗалыклары күп ябыла. 2012 елдан алып 2022 елга кадәр Сорманда 71 КФХ ачылган, 26-сы эшен туктаткан. Министрлыктан грант я субсидия алып эшен дәвам иттерә алмаганнары бар. Ну, хәзерге вакытта самый авыр чор безнең ниләрдә, зерновая культура белән шөгыльләнүчеләрдә, потому что реализацияга юк. Зерно кайбер фермерларда 2 ел ята ангарларында. Беренчедән ул бәясе түбән, икенчедән спрос кимеде инде. КФХлар ябылуның тагын бер сәбәбе елдан-ел таләпләрнең катгыйлануы. 2022 елда тирес саклау кагыйдәләре үзгәрә. Ул терлек асраучы фермерлардан зур чыгым сорый. Әйтик, хәзер аны элеккеге кебек бакчага чыгарга ярамый. Бетонлап ясалган махсус урынга җыеп ширетәсе. Бу урынны ясау өчен дә миллионнар кирәк диләр. Компостировать итәргә кирәк. Аннан соң ул тиресне кырга чыгарга кирәк обязательно лабораторные исследования. Лабораторные исследования, бер лабораторный исследованиегә кимендә 15 000 акча түләргә кирәк. Шуңа күрә, ничек инде. Соңгы елларда Меркурий системасы кертелү товар җитештерүчеләрнең чыгымын арттырган. Дәүләт ярдәме алучы КФХлар ай саен хисап тотарга тиеш. Аны күтәрә алмыйча кайберләре фермер хуҗалыкларын ЛПХ-га үзгәртә. Син малларны үстерәсең. Тирес була. Тирес өчен отвечать ит. Кая аны итәргә, ничек аны сакларга, но бер көндә ул эшне эшләп булмый инде. Дәүләттән ярдәм алып эшләүче КФХларга таләп чыннан да югары. Куйган таләпләрне үти алмыйлар күбесе. Монда инде опять-таки безнең менә шу тирес белән килеп чыккан яңа условия, биологический технологияны саклау закон чыкты бит инде. Аның буенча кайберләр таләпне үти алмыйлар. Аннары сөткә бәяләр
белән дә зарланучылар бар инде. Бүген үз шәчүлек җирләре һәм малы булган фермерлар икътисади яктан отыштырак эшли диләр. Безнең бар үзебезнең җирләр, шул җирләрдә без үстерәбез корм. То есть безнең полный цикл, шулай әйтергә кирәк. Безгә бу экономически эффективный булыр өчен карманы үзегезгә үстергә кирәк. Шуның өчен безнең җирләр булгач, безгә бик шуңа эффективный булырга тиеш дип уйлыйбыз без. Ленар Хөсәеновның хуҗалыгы Питрәч районында урнашкан. Олы абыйсы белән әтисенең эшен дәвам иттерәләр. Ул 70 яшенә җитеп улыгайгач, шәчүлек җирләрен улларына калдыра. Алар фермалар төзеп, Иделбай тукымлы 400 сарык һәм 10 тәкә сатып алалар. Безнең планнар бик зур, ничек булып чыгар әйтеп булмый. Ну, бик тырышабыз эшләргә, 2,5 башка чыгарга 2 елда, 3 елда шундый безнең бизнес план бар. Ленар моңарчы 20 елга якын Казанда юрист булып эшләгән. Әлегә дәүләттән ярдәм алмаганнар, җыйналар гына. Алар сарык үрчетүне кремле эш дип саный. Җир тарткачтан үземнең туган авылыма әйләнеп кайттым. Шушында яшим. 40 яшьлек Илнар Габидуллин да яшь фермер. Шәһәрдән туган ягы Сарманга кайтып 80 баш үгез, 15 сыер алган. Колхозлардан калган иске фермаларын төзекләндерә. Дәүләттән 4 миллион 750 мең сум ярдәм алган. Барыр күңел битендә авылда тугачтан күңел авылга тарта. Шушы авылда әкрен җирләр алып, фирмаларын төзи башлап, шулай әкрен маллар асырып башлап эшләп киттем дәге. Менә теге елны 23нче елда хөкүмәттән күп олы гына ярдәмнәр булды. Без шуны күрдек. Авыл хуҗалыгында хәл төрле. Ә менә шартлар һәм таләпләр һәр фермер өчен бердәй. Ничек кабул итәсең бит? Бу һәр фермерның зирәклеге, тырышлыгы һәм осталыгыннан тора күрәсең. Эшләп торганда ана бит малларын алып кайтып сатып алып торасың, үстереп торасың, сатып торасың, реализация менә шул ярминкәләргә, инләргә йөрибез. Аллага шөкер. Фәйрүзә Мәҗитова, Данил Филадов, Әдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Адымнар. Татарстан мөселманнары бу атнада Рамазан аен башлады. Ул һәр вакыт тормышыбызны рухи яктан байыта, кешеләрнең әхлакый камиллеккә омтылышын чагылдыра, киң күңеллелеккә өйрәтә. Ураза тотуның кагыйдәләре без ияләшкән көн тәртибен генә үзгәртеп калмыйча, җәмгыятьтә дә чагылыш таба. Кайбер оешма предприятиеләрдә төшке ашны азрак әзерләү булсынмы, эш көнен иртәрәк тәмамлаумы, күмәк ифтарларга җыелума. Бер айда Татарстанда 2 мәчет ачылды. Казан һәм районнардагы һәрбер Аллаһ йортында диярлек ифтар мәҗлесләре уза. Халык тәравих намазына җыела. Рамазанны берләшү, бердәмләшү ае дип атыйлар. Милләтара дуслык ифтарында төрле ил вәкилләрен, төрле дин тарафдарларын күрергә була иде. Дүшәмбедән православие динен тотучылар 40 көнлек уразага керә. Бүген Рөстәм Миңнеханов шушы 2 мөһим йоланың бергә туры килүе аерым мәгънәгә ия диде. 18 марта у православных христиан начинается Великий пост, предварящий светлый праздник Пасхи. Надеюсь, предстоящие духовные испытания укрепит веру и стойкость духа православных татарстан. Сейчас идет месяц Рамадан, и вот так очень хорошо, что эти два события, они проходят, пересекаются в одно время. Күпләр сөйнеп каршы алган Рамазан аеның беренче атнасы һәм аның күркәм мизгелләре Алия Хайретдинова репортажында. Казанның 1000 еллык мәдрәсәсендә дуга укыйлар. Изге сүзләрне җырга тереп, иратлар ифтарга әзерләнә. Монда җырчылар, артистлар, баянчылар җыелган. Бу үзенә күрә бер мастер-класс. Моңны туючыларга азан әйтергә өйрәтәләр. Татарстанда 1000 тирәсе мәчет эшли, ә менә азан әйтә белүчеләр бик аз. Ашһаду ан ла илаха иллаллах. Менә дөрес әйтеп, бер ни хаталары шулай кабатласагыз да була. Ягъни Әшһәду ан ла генә сүзгә, илаһа генә сүзгә, иллаллах. Кызганыч ки, безнең халыкта азан итү культурасы формалашмаган. Үзебезнең максатыбызның берсе итеп, нәкъ менә шушы бушлыкны тутырырга, үзебезнең профессиональ азанчыларыбызны булдырып, мөнбәрне, бу чиракта инде манараларны, яисә мәчеттәге микрофоннарны аларга бирергә кирәк, чөнки азан нәрсә дисәң дә, ул безнең динебезнең визит карточкасы. Бөтен татар артисты да нинди генә жанрда койган эшләр. Алар чыкканда сәхнәгә бисмилләһләрен әйтеп, уңайдан чыгарга тырышалар. Куркып каушап, без барбер
Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгаләне танып, белеп яшәүче кешеләр. Аның рәхмәтләрен күрәбез. Рамазан айында ифтарларны төрлечә үткәрәләр. Барысы да файдалы гамәлләрдән тора. Татар җырчыларын азан әйтергә өйрәтү мөәзиннәргә кытлык белән бәйле. Татарстанда мәчетләр ачыла тора. Бу айда гына алар лаеш белән Яшел Үзәндә эшли башлады. Аузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Яшел Үзән районы Яңа Тура бистәсендә беренче тапкыр азан бу атнада яңгырады. Аны имам Фәнис хәзрәт әйтә. Менә без монда гомер буе яшәдек, 25 ел мин үзем торам Яңа Турада. Күп кешене белмидерим. Күп кеше бер-берсен белмидерим. Мәчет аша кеше таныша, берсе белән дуслаша. Изге Рамазан айында ачылган мәчет халык өчен зур бүләк булды. Гыйбадәтханәне төзергә җирле халык, иганәчеләр һәм республика рәисе каршындагы мәдәниятне үстерү фонды ярдәм иткән. Бистә халкының шатлыгын Рөстәм Миңнеханов һәм мөфти Камил хәзрәт Самигуллин уртаклашты. Шушында яшәүче мөселманнарга, юл буеннан баручыларга кирип монда дага, намаз укырга бөтен мөмкинлекләр бар. Бу зур хезмәт моңа кемдер акча бергән, кемдер төзегән, кемдер ярдәм иткән. Һәммәгезгә дә кем шушы мәчетне булдыруда көч куйган, әлбәттә район җитәкчеләренә, шушы меценатларга барсына да зур рәхмәтләр. Мәчеткә булышу, мәчетләр төзелешенә катнашу зур эш, саваплы эш. Бигрәк тә Рамазан аенда мәчетне ачу тагын да саваплырак. Чөнки беләбез, гади генә көндә бер хәреф укысак, 10 савап бирелә. Рамазан аенда 1000 тапкырлана. Шул нисбәттән безнең галимнәребез закатны да, садаканы да бигрәк тә Рамазан аенда бирергә тырышканнар. Моңарчы халык күрше Залесный бистәсенә йөргән. 15 километр юл бүген Яңа Тураны 3 катлы 250 кеше сыйдырышлы Аллаһ йорты бизи. Көндә ифтарлар уза. Аларны әлегә танышу, дуслашу ифтарлары дип атыйлар. Руслан Ждань бу мәчетне төзүгә үз өлешен керткән. Хәзер көндә гаиләсе белән авыз ачарга килә. Собираемся ифтарга, мына семьямыз белән, не только без бүтән этот поселок кедә мына шундый мотор мәчетләрне салып бирде. Һәр көн күрешмәгән күршеләр белән күрешәмез монда, күршеләр белән танышабыз. Бирлек була инде булайда. Намаз заллары, балаларга дини белем бирү һәм хатын-кызлар өчен махсус бүлмәләр бар. Рамазан аена туры килгәч, безгә инде аеруча мөһим. Менә шушы мәчетнең ачылуы безгә менә бик мөһим. Шул намазлар укырга, тәравихларга йөрергә, менә ифтарга да киләбез инде шулай итеп, мөселманнарча берләшеп, әкрен генә дуслашабыз. Гаилә булдык, бер күмәк, тәравихларга йөрибез. Ул берләштерә, савап та күбрәк була, күбрәк кеше булгач. Казанда узган беренче ифтарны быел халыклар дуслыгына багышладылар. Ифтар ризыгын безнең белән бергә Казакстан, Үзбәкстан, Ираннан килгән кунаклар һәм башка дин тарафдарлары авыз итте. У нас в Узбекистане это тоже отмечается. Здесь вот я тоже на это обратил внимание. Здесь очень много чтутся традиции, обычаи. Все очень похоже. Гадәтләр бик охшаш, бу күңелгә җылылык өсти. Казанда мин 3 ел яшим. Монда ифтарлар гына түгел, хәтта урам исемнәре горурлык хисе уята. Күпләр ифтарга гаиләсе белән килә. Хәйдәр Камалетдинов 4 бала әтисе. Быел 9 яшьлек Әхмәт беренче тапкыр ураза тота. 4 яшьлек Әминә дә абыйларыннан калышмаска тырыша. Балалар уразасы дип аны ертәбез. Иртәдән обедка хәтлек ураза тота, аннан соң обедтан кичкә хәтлек ураза тота. Шулай тоже бүген үзенчә ураза тотты. Без бик тырышабыз инде бигрәк тә балалар өчен бу ай башка айлардан аерылып торсын. Ураза аенда бергә җыелышабыз, бәлеш ашыйбыз, без ифтарларда күрешәбез, дуслар белән, туганнар белән, бөтен гаиләләр белән. Һәрберебез бит инде менә бу изге Рамазан аена килгән вакытта ниндидер өметләр белән күңелебезнең халәтен үзгәртергә дигән максат белән якыннарга тагы да якынрак булырга, дуслар белән күбрәк дуслашырга һәм инде мохтаҗларның хәзрәт күңелен күрергә тырышырга, чөнки бу халәттә үзеңне алар хәленә куеп карыйсың бит инде. Мохтаҗлар елдагыча ифтар ризыгыннан авыз итәчәк. Узган ел закат фонды 625 гаиләгә 4 тонна ярым азык төлегеләшкән. Быел ким дигәндә 500 гаиләне кирәк-ярак белән тәэмин итәргә планлаштыралар. 40 кешегә акчалата ярдәм күрсәтергә ниятлиләр. Бу эшкә теләгән һәр кеше кушыла ала. Алия Хайретдинова, Булат Абдулманов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.